Язучылар берлегендә Татарстанның күренекле тарихчылары белән хәзерге татар әдәбиятында тарихилык темасына түгәрәк өстәл форматында фикер алышу узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Татар әдәбияты дөньясының иң төп темалары әлеге ишек ортында әңгәмә форматында уза. Һәм бүгенге төп тема – тарих. Язучылар белән галимнәр бергәләп балалар өчен кызыклы һәм аңлаешлы булырдай тарихи китаплар әзерләргә җыена. Язучылар берлегендә тарихи темага язучылар һәм тарихчылар ничек итеп тарихи темаларны халыкка якынайтырга, тарихыбыздагы әһәмиятле вакыйгаларны, шәхесләрне популярлаштыру турында сөйләштеләр. Милли үз аңны тарих белән бәйләп үстерү замана таләбе. Әлегә бездән ерак торган достаннар мәсьәләсенә килсәк, аларда гомумән фольклорда халыкның милли аңы саклана. Достаннарда тарихи вакыйгаларда яшәү һәм фикерләү рәвешләре дә ничек бар, шулай кирип калган. Берәй-бер аңларга кирәк инде әдәби әсәр әлбәттә теге менә безнең тарихчылар язган кебек чыганакларга берегеп объективлык эзләп, гәрчә тарихтан объективлык эзләп ул бит четерекле инде. Ул үзгәртелерәк әлбәттә илкә, ләкин тарихны белмәсәң, барыбер теге фантазиягә дә чимал калмый бит. Дамир Исхаков катлаулы тел белән язылган достаннарны балалар өчен адаптация ясарга тәкъдим итте. Галим мисал итеп Идегәй Шура Батыр достаннарын китерде. Ркаил Зайдулла балалар өчен достаннар буенча хрестоматия язуны мөмкин эш дип фаразлады. Нинди формада оештырыласын уйлап бетергә кирәклеген дә ассызыклады. Иншаллах, бу өлкәдә дә боз кузгалды дип уйларга кирәк. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.